1 апрелден ошыгыш ярдәм чакыруның бердәм номері гамәлгә кирде. Ошыгыш медицина ярдәменә барлык чакырулар бары тик кыска телефон номері 103 буенча гына кабул ителә. Куркырга кирәкми, симка булмаса да телефонда, акча булмаса да 100-12 җыярга була. Ул барыбер шунда диспетчерский центрга эләгә. Сез диспетчер белән аралаша аласыз. 103-кә дә шалтыратып була, 112-гә шалтыратып була. 112-гә булса, симкалары булмаса, акчасы булмаса да телефонда ул бара. Шалтырату һәр 103 һәм 112 телефон аша бара. Бузафларга соңга калмый чыгарга тырышабыз. Һәрбер авыруның гомере кадерле, үз вакытына барып җитәргә тырышабыз. Ярдәм итәргә тырышабыз булдырылган шәкелдә. Ошыгыш ярдәмне тәүлек буе бушлай шул исәптән счетта акча булмаганда һәм сим-картасыз да чакырырга була. Әгәр сез кәрәзле телефоннан шалтыратсагыз, чакыру сезнең номер койда теркәлгән булуга карамастан, иң якын ошыгыш ярдәм диспетчерлык үзәгенә юнәлтелә. При вызове скорой медицинской помощи необходимо быть готовым назвать полную информацию по месту своему нахождения, включая район Республики Татарстан и полный адрес, то есть свои данные и, соответственно, то, что с вами происходит, какие жалобы и ситуацию, которая у вас случилась. Поэтому, если вдруг берет трубку, так скажем, диспетчер, который вам неизвестен и так далее, не удивляйтесь, нужно информацию предоставлять по поводу состояния своего здоровья. 103 телефонна шалтыратып булмаса, 112 номерын җыярга кирәк. Кешеләр шуны аңласын иде. Элеккечә 03 телефонна шалтыратсагыз, шалтыратулар автомат рәвештә 103 номерына җибәрелә. Кеше кыйммәтле вакытны югалта дигән сүз. Иң мөһиме каушап калмаска. Кеше ашыгыч ярдәм чакыртканда дулкынланып кай вакытта кемгә ярдәм кирәген һәм нинди адрес буенча килергә икәнлеген дә әйтергә оныта. Авыруга ярдәм кирәк чакта исәп минутлар белән барганда һәр секунд кадерле. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.